Куркак юлдаш. Татар халык әкияте. Элекке заманда ике кеше иптәш булып юлга чыкканнар. Буларга зур урман аркылы үтәргә туры килгән. Урманга кергәннәр икән, буларның каршысына кинәт кенә бер аю килеп чыккан. Моны күргәч, иптәшләрнең берсе бик куркып, агач башына менеп качкан. Икенчесе үлгән булып, тиз генә сузылып яткан. Аю бу юлда яткан кешенең янында әйләнә-әйләнә, башларын, аякларын иснәгән дә ди, бер дә тимичә үз юлына киткән ди. Аю киткәннән соң, әлеге кеше агач башыннан төшеп, иптәшеннән сораган. Аю синең колагыңа шыпырт кына нәрсә әйтте, дигән. Бу кеше әйткән. Аю миңа, моннан соң шушындый куркак кеше белән юлга чыкма дип әйтте, дигән.